Müslüman illerinden келген ижад яшьләре Казандагы Йылдызлык арт резиденциясында ижади осталыкларын күрсәтте. Гала концертта безнең хәбәрчебез Искәндәр Гыймалдинов та булып кайтты. Казанда Йылдызлык фестивале арт резиденциясендә яшьләрнең заманча мөселман мәдәнияте фестиваленең гала концерты 10 илдән килгән вәкилләрнең бергә җыйды. Катнашчылар бию, театр, җыр, оригиналь жанр юнәлешендә осталыкларын күрсәтте. Минемчә ул мөмкинлек, менә бу фестиваль, бу платформа, ул мөмкинлекләр платформасы, мөмкинлекләр мөхите монда булдырыла. Һәм әлбәттә, кешеләр төрле яктан сәләтле, кемгәдер бию күбрәк ошый, кемдер җырлый, кемдер кино төшерә. Һәм менә мондый чаралар, алар бер яктан үзеңне дә күрсәтергә мөмкинлек бирәләр, икенче яктан башка кешеләрнең, башка милләт вәкилләренең сәләтләре белән танышып, аларның гореф-гадәтләрен белү мөмкинлеген булдыра. Йылдызлык арт резиденциясенең икенче катында рәсемнәр күргәзмәсе дә оештырылган иде. Анда катнашчылар үз эшләрен 5 көн дәвамында иҗат итеп, тамашачыларга тәкъдим итәргә тиеш иде. Иҗатта һәр кайсы үзенчә булса да, икенче елга Казанда җыену теләге барысы өчен дә уртак иде. Фестиваль шәп оештырылган, һәм мин бар оештыручыларга рәхмәт әйтәсем килә. Мин үземне рәссам булып сынап карадым, минем рәсемнәремне күрә аласыз, мин тәрҗемәченең портретын ясадым. Киләчәктә дә әлеге фестивальдә катнашырга омтылам. Мөселман илләреннән килгән яшьләр Казанда үз мәдәниятлары белән таныштырып кына калмыйча, моңарчы ишетеп яки экраннарда күреп кенә таныш булган мөхит эчендә кайнадылар. Фикер-фукларын киңәйттеләр, үзара бик теләп аралаштылар. Нәкъ менә шушындый иҗади бергәлек кенә якынайта бер өметтәге яшьләрне. Искәндәр Гыймалдинов, Илдар Галиуддинов, Татарстан яныклары.